гомерне 5 минутка озынайта ди. Хөрмәтле дусларым, әгәр сез килешәсез икән, димәк телеэкраннар янына якынрак килеп утырыгыз. Туган тел телеканалы сер итеп кенә тапшыру һәм мин Роза Хәйруллина сезнең һәммәгезгә дә кайнар сәламнәр юллыйм. Дуслар, бүген без Мунча ташы театры тамашасында репортаж эшләргә керештек. Уттай җитез, Мунча ташыдай кызу тамашачылар. Әйдәгез, безнең белән бергә булыгыз. Әлбәттә, кызыклы, мавыктыргыч мизгелләрне без сезгә түземсезлек белән хәзер бүләк итәбез. Безнең белән бергә булыгыз. Хөрмәтле Туган тел телеканалының тамашачылары, сезнең каршыгызда Мунча ташы театрының җитәкчесе Гамил әфәнде, Гамил Асхадулла. Хәйрле кичләр сезгә, Гамил әфәнде. Хәйрле көн, Роза. Хәйрле көн, хөрмәтле Туган телне караучы тамашачылар, безнең Уфада яшәп ятучы тамашачылар. Безнең менә үзебезнең театр белән генә менә 1 апрельдә әле тамаша куйган юк иде. Без менә 35 еллыкны килеп Уфада үткәрдек. Сезнең менә бу Башкортстан клубының дворисында. Анда 14 булды микән, 11 булды микән. Менә 1 апрельдә именно туган көнне без Уфада 1 мәртәбәле. Чынлап та безнең зур бәйрәм. 38 ел элек менә 20 яшьлек җегет вакытта беренче тамашада катнашкан кеше. Дөрес, анда безгә зур рольләр юк иде. Без Ләззәт ансамблендә мин Курайда уйнадым. Рөстәм Рахманкул җырлый иде, күлегез дигән җыр башкардык. Һәм мин кайдыр нәрсәдер алып чыктым сәхнәгә. Шушы тамашаны оештырган Шәмси Закиров белән без әле Мунча ташы ачылган чук, Флюр абый шул Ләззәт җитәкчесенең концертларында катнашадыр. Кайбер сценкалар уйныйдыр. Менә шуннан мин шуларга килеп эләктем инде. Шәмси Закиров чакырды. Фәрит абый, Наил абый мәрхүм, менә шулар белән килеп чыккан театр бу. Һәм инде без менә бик күп еллар хәзер Башкортстан тамашачысы белән очрашабыз. Уфа, башка зур шәһәрләр, кичкенә районнар да алар безне бик яратып, Башкортстан халкына, татарларга, башкортларга барсына зур рәхмәтле. Менә шушы 38 елда безгә кул чабып, безне дәртләндереп, безне яратып яшәгән өчен сезгә зур рәхмәт, хөрмәтле туганнар, милләттәшләр. Үзегезгә рәхмәт, Гамил әфәнде. 38 ел элек булган халыкның энергетикасы, халыкның юморны кабул итү һәм бүгенге аларның сезгә карашы. Гомумән халыкта үзгәреш сизеләме? Заманалар алга таба атлый, бит хәзер күп кеше телефонда, интернетта, сез сәхнәдә менә сезнең кызыкларыгызны халык ничек кабул итә? Аерма бармы элекке заманнар һәм бүгенгесе көн? Халыкта түгел, аерма бездә. Без заман үзгәргән саен юморны үзгәртә бардык. Менә безнең төп шарт шул булды. Без Мунча ташлары алдан ук сизгән әйберләр дә бар иде. Суның кая акканын, илнең кая барганын без чамалап, менә ул теге элекке заманнардан калган стиль безнең. Шуңа күрә без юморны үзебез дә үзгәртәбез. Инде менә яшьләр килү, менә үзебезнең хәзерге уйнаган яшьләр, талантлы яшьләр дип әйтәс килә. Алар безнең репертуарга тоже яңалык алып килделәр. Үзләренчә яңалык алып килделәр. Безнең стильне тулыландырдылар. Һәм безнең стильне нәрсә икәнен аңладылар. Менә алдан күрү белү дигәннән мин халыктан да ишеткән бар шундый фикер. Мунча ташы театры ничектер күрәзәчеләр кебек кайбер хәлләрне алдан сизә белеп, шуны юмор рәвешендә сәхнәдә куя дигән. Юк, күрәзәчеләр юк. Эш монда нәрсәдә? Менә шушы без тамашалар ясар алдыннан җәй көне җыелгач, иң беренче җыелышып утырабыз, сөйләшеп. Җәмәгать нәрсә булды менә? Быел менә сайлаулар булып үтте бит инде. Шуңа күрә начамаламадык дигән. Ул инде бу сайлауларга калмый. Җыелабыз да яңа программа ясаганда уйлыйбыз, нәрсә уйнарга быел. Нинди яңалыклар булды, нәрсә булачак. Бәләкәй генә анализ ясап алабыз да теге мишенгәләгәме юкмансын белмибез. Ну ясыйбыз без аны. Инде төп әйбер тамашачыны ял иттерү. Без политика белән кешенең күңелен яңадан былай да бит инде илдә нәрсәләр булып тора. Монда килгәч тә 3 сәгать буе политика сөйләсәң, халык сине яратмаячак.
вакыты мәрәп булды, 3 сәгать дип кайтып китәчәк. Шуңа күрә без кызыгын да куябыз, әзрәк уйландыра торган да куябыз, матур җыр да куябыз. Яңалыкта кертергә тырышабыз үзебезчә. Ләкин барыбер үзебезнең менә бу стильдән, үзебезнең башыннан ук 80 еллардан килгән әйбердән бик читкә тайбылырга тырышмыйбыз. Чөнки башка артистлар алар бүтән төрлек. Менә без үзебезнең юлдан барабыз дип әйтәс килә. Шушы үзегезнең юлыгызны үзегез салдыгыз, шул юлдан барасыз, тайпылмыйсыз һәм әйтергә кирәк, бүген сез Татарстан, Башкортстан республикалары арасында иң көчле театр дип әйтсәк тә була. Сез үзегез килешәсез моның белән? Сездән дә көчлерәкләр юк әле. Театрлар бик күп чыгып карады. Юмор театрлары чыгып карады. Беләсезме, менә әпәт шул үзебезнең юлдан бару белән инде без беренчедән тамашачыга тугрыклы булып калдык. Кабатламадык. Һәр вакыт яңалык алып килдек. Һәм халык безгә ышанды. Мунча ташлар килә икән, алар яңартып алып киләләр. Без искә бер куйган юк. Дөрес 28 елдан бер миниатюраны былтыр 3нче ел уйнап күрсәттек без. Эләктегезме дигән тамашада. Менә шуны уйнаганда безнең Әлфис чыгып әйтәдер. Менә 28 ел вакыт үткән җәмәгать. Бер нәрсә үзгәрмәде. Менә шуңа күрә иң беренче дип флагман дип әйткәнем белмим, безгә шигырьләр язганнар бар. Мунча ташы, йөзек кашы, юморның йөзек кашы дип язганнар бар. Мин ниндидер артистны, коллективны әйтәсем килми, ул начар. Без үзебезнең юл белән барабыз. Менә ризык өстәлдә күп булса, ашарга мосын алып карыйсыз. Шуңа күрә мин юмор белән шөгыльләнгән кешеләргә уңышлар телим. Яшьләргә әле без менә үзебездә яңа проект эшләгән идек. Мин юморист дигән. Менә яшьләрне җыеп карыйбыз. Юк талантлы яшьләр бик күп. Таптык без менә 25ләп кеше килгән иде. Алар менә кешенең вакыты юк микән? Ниндидер язучылар юк беренчедән. Алар нәрсә сөйләргә белми. Бар талантлы җегетләр дә бар, телләре чиста, моңнары бар, үзләренең җырларга теге шигырь язучылар да бар. Ләкин менә шушы грамотный язылган текстлар ниләр юк. Менә төп шулдыр дип саныйм мин. Димәк, сезнең фикерегезчә, әгәр дә дөрес итеп, матур итеп, мавыктыргыч булырлык итеп язылган текстлар булса, яшьләр аны булдыра алыр. Текст язучы юк, димәк. Булдыра алыр. Шуңа күрә менә минем ишеткән бар, рус юмористларында КВНга бик күп сылы командалар яза. Чөнки бер кешенең генә башы җитмәй, безнең үзебезнең команда бар. Безнең үзебезнең башы җиткән малайлар бар. Тема алып киләләр. Амил абый булай тигәле. Әйдә менә булай тигәле. Менә безнең үзебезнең команда. Менә безнең үзебез автор, үзебез чыгып уйныйбыз. Шуңа күрә безнең уңышлар шунда дип саныйм мин. Хөрмәтле дуслар, репетициялар тамам. Хәзер инде әлегә пәрдәләр ябыла, чөнки хәзер берничә минуттан Мунча ташы ай кыздыра башлый Яшьләр мәдәният сараеның сәхнәләрен. Безнең белән бергә булыгыз. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда шулай Мунча ташы театрының инде күп еллар буена халыкны күлдереп, шушы театрда хезмәт итүче Искәндәр Мутыйгулла. Белүемчә, сез 30 елдан артык эшлисез бу театрда, шулай бит? Әйе, шулай гомер узып киткән. 30 ел менә 19 февральдә булды. Ничек дип әйтим инде, бу театрда гомер узганга бер дә үкенмим, чөнки көлеп яшәүдән дә бәхетле нәрсә юк бит тормышта. Кайбер кеше моңсуланып гомерне үткәргә мөмкин. Менә бу театрда инде көне-төне шаяру, шаяру ул нәрсә ул? Шаяру тагы бер тапкыр гомерне озынайту, яшәү дигән сүз. Шаяры, бит әле сезгә менә халыкны, үзегезнең кайфыгыз нинди булуына карамастан һәрвакыт күлдерергә кирәк. Менә шушы яклап ничек бу эшнең четерекле яклары бардыр бит. Чынлап та дөрес сорау бу. Хәзерге вакытта, соңгы вакытларда кешене күлдерү аеруча авырая башлады. Чөнки кеше хәзер күбрәк әллә политика карый телевизорлардан, ниндидер теге ялган теге вакыйгаларга ышанамы шунда. Ул бит телевидение ачсаң, һәрбер каналдан ниндидер булса, бүген чыгып яшәрдәй мөмкинлек калмады дигән шундый информациялар бар. Бер уйласаң, тормыш Аллага шөкер, менә без театр инде бүген 38 ел гомерне үткәрәбез. Шуңа күрә мин бердә зарланганым юк, Аллага шөкер. Авыр чакта да, һәр вакытта да менә шу коллектив белән без бөтен нәрсәне уртага салабыз да, сөйләшәбез дә, барысы да әйбәт сымак. Искәндәр абый, менә карап торам да, бигрәк матур костюмыгыз. Әле менә сез нәрсә, нинди миниатюрада нәрсәне аңлаткан
миниатюрада катнашырга нәрсә халыкка җиткерергә ашкынып торасыз хәзер чыгып? Бу миниатюра комитет дип атала, но без инде аның секретларын хәзергә әйтмибез. Чөнки бу комитет Рәсәйгә каршы дип атала торган комитет. Хәзер бит бүтән күп илләр карыйбыз телевизорлардан теге дипломатларны куып кайтара башладылар шулай бит. Бик күп значит Рәсәйгә каршы бик күп кешеләр, бик күп илләр. Менә шуны без чын барлыгында нишләп безгә каршы икән барыбер чит илләр. Менә шуны үзебезнең миниатюрада бик кичкенә генә итеп, матур гына итеп күрсәтергә телибез. Секрет. Саке? Ya. Şey! Әле кайнамаган. Кайнагач эндәшер. Рәхмәт. Борчылмагыз. Рәсәйдә бердән-бер аек кеше мин калачакмын. Сомневаюсь. Димәк, сез әзер. Әзер. Минем хәтта рюмкада бар. Рәсәйдә иң кирәкле корал. Сер итеп кенә ачып китегез, тормышта сез нинди кеше? Тормышта дип Аллага шөкер, тормышта дип артык өйгә кайткан юк. Гастрольдә. Минем теге тормыш дигәч күп җирләргә баргач сорайлар инде. Менә ди, әле җәмәгатегезне күрдек. Шул хәтле матур сакланган инде ди. Нема әйтәм, нишләп сакланмасын, аның бит ире өйдә тормый. Шуңа күрә Аллага шөкер, тормыш үзенчә бик матур бара. Ике малай үстердек менә. Инде оныкларым бар, бабай. Менә шуңа күрә Аллага шөкер. Чын барлыкта әйткәндә, хатын-кыз ул һәр вакытта да матур булырга тиеш. Тормышта. Ул теге кухняда гына түгел бит әле. Шуңа күрә хатын-кызны саклау ирнең беренче вазифасы да ул. Чөнки хатын-кыз сакланса, без сакланабыз. Ә хатын-кыздан башка кем соң без? Беркем дә түгел. Шуңа күрә аларга сәламәтлек, саулык. Амин. Амин. Ой, рәхмәт сезгә шундый матур фикерләрегез өчен. Димәк, күз алдына китерсәк, сезнең әйбәт ничек идея туа. Сез аны барыгыз бергә җыелышып, фикер алышасыз, уйлашасыз да һәм сәхнәгә чыгарасыз. Шулай бит. Кем сәхнәгә чыкканчы бик күп вакыт узалаңа кемдер әйтә, менә болай бармый. Чөнки мин җитәкче буларак та мин иркенлек биргән. Алар миңа да каршы киләләр. Мин бер сүз әйтмим. Менә шулай булсын дип, ничектер менә халыкка ярарлык итеп без аны күрә беләбез инде. Анда әйтик, кайберләр бик матур сүзләр сөйләр, менә Искәндәр безнең Şekilde koya bir iki motor kuyrukmu şalt, ol soňrak üstele. Başta biz bir 60-70% hazırlayız әйберне. Birinci konserttan ol уже күренә. Халык монда көләме, юкмы? Һәм башлана эш, өстәүләр, ит үстерү дибез инде без аны. Ит үстереп, теге моторлап кую инде. Бизәү һәм менә шулай миниатюр килеп чыга. Şabunizin siqamil. Bir tutayım ben siz. Gidi kamil bulayım men. İskender bit alayım. Mutluyuk. Mıyığın kırgan. İldus bit bu. Tanıylar İldus Elvirovich. Mahvur bilen bunda kayan kilip çıktınız, ha? İşten kaytıp gelemiz. Nindi iş bunda konsert var. Barıgız bar. Bizden sana bir takdim var. Bir tiyin akşa vermeyeyim mi sizge bu ten? İşte koşmayayım. İşlep koşmuşsun? Şükür kazırga koştum. 3 sutki şahım yattınız. Tirenerek buldunuz şükürüm. Тәнкыйть сүзе ишеткәнегез булдымы? Юк, булай килеп, менә бу миниатюра ызгыл җыгы инде дип әйткәннәр юк. Аңламаган кешеләр бар, кайберләрен әйтик. Без аны үзебездә күрәбез. Әгәр дә миниатюра слабыйрак икән әзрәк. Без аны или үзгәртәбез, или төшереп калдырабыз. Шуңа күрә берничә миниатюра менә бу күлкеләрне алдан берничәне артыграк әзерлибез. Чөнки шикләнү булса, мисал чынап татмады, менә моны саташак дип. Безнең хәзер үзебезнең бинабыз бар. Шуңа күрә без сәхнәдә бүтән әйберне эшләп бетереп чыгабыз хәзер. Әле бу бинагыз сезнең күп ишетүемчә, белүемчә күптән түгел генә барлыкка килде. Сезнең төркемдәге артистлар, алар төрлесе төрле шәһәрләрдә яшиләр. Бүтәнегез дә бер шәһәрдә яшәп иҗат итмисез, шулай бит? Безнең төрле җирдә, төрле эштә эшлиләр. Әйтик, хәзер инде менә яшьләр миндә штатта, менә Рөстәм безнең пенсиядә, Искәндәр үз эшләре белән, калган ниләр шул килеп үз эшләре белән шөгыльләнә, ләкин безнең белән йөриләр. Шундый эш була бит инде менә. Сезнең бинагыз, халыкка тагыла ачыклап китик, Түбән Кама шәһәрендә, шулай бит? Безнең 35 ел буе без бинасыз яшәдек. Менә 3 ел элек Түбән Кама шәһәренең мэре Илсура Ишметшин безгә бирде бүлмә. Ул шунда без үткәрәбез. Үзебезнең сәхнәбез бар. Кичкенә генә бии торган шунда ук зал биргә була. Без бик шат. Шуңа күрә сизсәгез, менә соңгы 3 елда безнең репертуар да яхшырды.
халық та матур итеп карый. Менә без рәхмәтле менә шуны биргән кешеләргә. Әйтергә кирәк, хәзерге елларда халыкта кризис сизелә дип ишетәм күп кенә артистлардан, гомумән чынлап та ул бар. Кызганычка каршы, сезгә ул сизеләме? Сезнең тамашаларыгызга халыкның килү саныннан билет хакларын гомумән ничек менә азакы 3 елда үзгәрттегезме, арттырдыгызмы? 3 ел түгел билет бәясен без 10 еллап үзгәрткәнбез юк, конкретно итеп. Ну, мәсәлән, беләсезме, дисбаланс китте. Билетны артистлар хәзер бик үстермиләр. Кайберләр үстереп карый, улан кире төшерә, чөнки халыкта акча ulatlык түгелдер инде. Һаман тамашачы, шулык тамашачы йөреп сөйләр бит инде. Беләсезме, проблема нәрсәдә? Мәсәлән, концертны узгару өчен анда бик күп акча чыгып китә. Афиша, билет, реклама. Менә шушыны оправдать итә алмый хәзерге заллар. Аренда үсте. Бүтән җирдә акча алып калалар. Шуңа күрә менә бер белмим, бу эстрада киләчәктә ничек тартыр. Ярый, безнең әле халык бар, Аллаһка шөкер, без рәхмәтле халыкка. Алар безне яшәтә. Төрле анда чиновниклар указ чыгарып яталар, менә ниндидер маршрутный листлар менә Башкортстанга чыга. Алар миңа калса һаман авырлык эшлиләр, һаман халыкка, халыкның бит концерт ял итәсе килә, барыбер. Шуңа күрә мин тәнкыйть итеп әйтәсем килми, менә шулай барганга без бик шат. Безнең пока кризис сизелми. Хезмәт аша сизелми. Кайдар кемнедер бәлки кимсетергә дә туры килә, кимсетү түгел, менә эш күбәя, зарплатасын бик арттырып булмый кешенең менә. Менә шундыйрак дисбаланс бар. Менә сезнең төркемдәге театрдагы егетләр, кызлар, яшьләр гомумән эш хакы белән ризамы? Канәгатьме? Канәгать булмаса эшләмим инде, кеше китә бит. Канәгатьтер дип саныйм, чөнки мин үземчә тырышам, кешенең хезмәтенә карап, халык килүенә карап, үзебезнең эшләгән акчага карап, кешене обижайтергә хакым да юк. Миңа әни һәрвакыт кеше эшенә кермә дип сөйли. Әле минем әнием инсан, 87 яшь, әйтә, бер кашан да кеше эшенә кермә дип. Ул кире кайтачак диде. Хәерле кич, Рөстәм абый. Ничек сезнең хәлләрегез? Мин аңлыйм инде, хәзер менә пәрдәләр ачыла, сез репетиция итәсез. Мин шунда калам. Сез башлап җибәрәсез. Да, мин башлап җибәрәм, получается, Ничек соң кәефләрегез, дулкынланасызмы? Дулкынланамсың, дулкынланам. Чынлап та бүген театрның туган көне бит әле. Ул особенно җаваплы. Да, менә дулкынланам. Биләмәгез миңа. Сезнең өчен ничек бүгенге көндә халыкны көлдерү? Авырмы? Бик җиңел димәс идем. Ну, безнең менә 38 ел дәврендә үзебез тәрбияләгән тамашачыбыз бар. Менә бәләкәйдән алып. Шуның өчен безгә җиңелрәк. Буламы шундый чаклар, менә сез сөйлисез әйме? Үтми ул халыкка, менә көлми, кабул итми ул. Шул вакытларда сез нәрсә кичерәсез икән күңелегездә? Шабыр тиргә батып чыгасың инде. Анда китә. Син былай дип әйтмәдең, син тигеләй дип әйтмәдең. Менә былай дип әйтергә кирәк. Андый чаклар булгалады, ну сирәк. Хөрмәтле тамашачылар, менә гримеркага күз салган ик. Безнең Гамил абыебыз менә шушындый бөтенләй шын Япониядән кайткан ирләргә ошап калган. Консун акамото хиравата. Бу костюмны киеп, гомумән тамашачыга нәрсә җиткерәсегез килә сезнең бу киләчәк миниатюрагызда? Мин самурай, япон кешесе, без Россиягә каршы комитетның членнары. Мөмкин чыгыш вакилы. Бу костюмнар менә монда тиктерәсезме, әллә инде теге менә бу толымнарны? Шундый бутиклар бар инде, саталар киемнәрне. Нигә? Махсус саталар инде, төрле киемнәр. Шунда минем хатыным иптәшем Алсу Садик тәшле музыкант булып. Нәрсә заказ бирде, Казанга кергәнем шуналарга. И бу тора. Менә шуны алды, анасын мине белән Рөстәм бар Хасанов. Ул әйтә, менә немец киемен алыга. Менә шуны нитек тә менә идея шуннан килеп чыкты. Киемнәрдән башлады. Димәк, киемнәрне күрәсез һәм сезгә ниндидер идея килә, шулай бит? Менә бу миниатюр шулай чыкты. Әнфис идеясын алып килде, аннан соң әйдәгез, менә представительләр былтыр бит инде менә 17нче ел революцион 100 еллыгы булды инде, как бы. 100 ел үтте, менә нинди үзгәрешләр, ничек менә шунда күрсәтәбез инде без. Әзрәк менә шушы үзебезнең Россияны күрсәтәбез, үзебезнең аның азагы шулай бит. Россия үзен бетермәсә, аны беркем дә бетерә алмый. Шуңа күрә бөтен әйбер үзебезгә килеп терелә. Менә гади генә әйберләр, менә хәзер менә биш бара шундый теге сөт үзәп айттылар бит.
Вот заводларда порошок кушалар икән. Халык үзе дә кушып бирә икән хәзер. Менә шунысы аяныч. Бездә мәсәлән химкомбинатта газ чыгара кушмый, экология. Какой-то бер шундагы мастер өенә кайтып китә, шул экологияны ача да үзе кайтып шуны сулый. Менә без үзебездән башларга тиешбез. Тәртип салуны. Татар халкы бигрәк теленнән башларга тиеш. Менә шу иманнан башларга тиеш. Чөнки без үзебездә менә бу минеке түгел, бу мине. Без шушында яшибез. Безнең бабалар яшәгән. Алар иманны булганнар, юлда яткан әйберне алып куйганнар, ипи балчыгын сыдырып алганнар. Шуңа күрә менә 38 ел уйныйбыз без, һаман кешегә күрсәтергә тырышабыз. Халыкны тәрбияләргә тырышасыз, шулай бит. Тырышабыз. Ну, күрсәтәбез дә, теге исерекләрне дә күрсәтәбез, что әйбәт түгел, алар гел уңышсызлыкка очрыйлар. Менә шундыйларны күрсәтәбез. Ну, бу программада менә без күрсәтәбез килде. Илдәге менә бардак ничек битергәсең? Мактанмаска кирәк артык, лучше эшләргә кирәк. Кемнәрдер эшли, кемнәр пабалаты, кемгә нәрсә бирәләр, тендерлар үткәрәләр. Нишәп гади тырыш кеше бирмәйләр аны. Менә шундый, ну политизированный түгел бу, бу кызык бу. Без моны просто тыштан шулай, эшкә керсәң, кешаңна бутыра, синап та шулай бит. Менә үзебездән башларга кирәк. Вала, мен киттек. Profesyonel. Biz zakускага помидорлар жиберген идек. Жетті мекен халықтан сұрап қайтады. Узган жылы штабыз комитетінің һәр ағзасына Ресейнің бір тармағын бітірге деп іш жүктедік. Мәселен сіз, мистер Пелдершва. Біз сізді Ресейнің жолларын бітірге жібердік. Бардыңыз ма? Я, жолларын бітірге бағға шыққан едім. Бағып жетіп болмады. Хөрмәтле дуслар, без инде шулай бер арты артистларыбызны сәхнәгә озатабыз. Һәм инде чираттагы безнең артистыбыз Гөлгенә ханым, хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр. Харап торам бигрәк матур, зауыклы итеп киенгән. Сез инде бүген хәзер нинди рольне башкарырга әзерләнеп торасыз? Мин Елизавета, әйе, шул уйнарга менә әзерләнеп торам. Елизавета булып сез халыкка нәрсә аңлатасыгыз килә? Үзегезнең бу ролегыз белән? Елизавета ул менә монда безнең бит хәзер шундый миниатюра, әгәр дә белсәгез, ничек теге Россияны таркатырга дигән безнең миниатюра бара. Но Россияны таркатып булмый, Россия шундый мощь страна ул. Но менә шунда инде теге аяк чалучы илләр бар безнең Россиягә каршы. Менә һәм шуларның бер мин ишеленә әгъзасы Елизавета үземне шушы миниатюрамда теге илне таратырга, культурасын бетерергә Россияны дигән әйбер белән чыгам. Но Россиянең культурасын бетереп булмый. Россия ул иң культуралы илләрнең берсе һәр яклапта. Рәхмәт. Гомумән бу театрда сез ничә ел инде эшлисез? Мин гомумән театр артисты буларак эшлим 30 ел сәхнәдә. Менә шушы 30 елның 3 елын шушы Мунча ташы эстрада театрында эшлим. Аннарында эшләдем мин драма театрда Туфан Миннул исемдәге Татар дәүләт драма театрында эшләдем, шулай Түбән Кама шәһәрендә. Хәзер инде күчтем бирегә. Мунча ташы театрында эшләү шартлары сезгә гомумән ошыймы? Искиткеч. Менә мин бит инде драма театрда эшләгәч, анда бит инде бүтән төрле атмосфера, бүтән төрле әсәрләр, ә монда рәхәт, монда шундый теге көлке, шулык серьезный әсәрләрне, халыкның бүгенге көнне кадагына суга торган мәсьәләләрне көлке килеш без халыкка күрсәтәбез һәм халык аны күбрәк аңлый. Шуңа күрә бик рәхәтләнеп, менә үзебездә күп энергетика алып, яшәреп, менә шушында Мунча ташында шатланып, куанып эшләп ятабыз, Аллага шөкер. Сезгә шулай үзегезнең төркемдә булган артист кызларыгыз ярдәмләшә, шулай киенергә, чишенергә, Әйе. Менә алай приятныйрак. Үзең киенү бәк читен ул. Мөртә кыек чыгарга, шуның өчен бездә андый әйбәт бик мактала бу эшләр булышулар. Сезгә бу эшләрне дә башкарган өчен эш хакын арттырыбрак түлиләрме соң? Каждый концертта 10%. Сез, конечно, дисез, ә кызлар юк ди. Кайсыгызга шанырга? Мин белмим.
Кирге унутмагыз инде. Зарплата инде ул концерт үчүн бит инде. Бу биздин чисто бу менә биздин коллегаларны менә шулай бер-берсенә ярдәм итеп эшләү бик күңелле ул. Сез үзегез монда Бер почмакта утырып торса тоже дөрес булмас бит ул. Үзең кинәсең аша. Булай раз ул карый менә кайда дөрес элеккәнме, дөрес элекмәгәнме. Шуның өчен сез кем булып чыгарга җыенасыз ул? James Bond. Агент 007. Нахтымын да ахтымалай. Утыз 8 ел буена шушы Мунча ташы театрын җитәкләгән Гамил әфәнде үзе әле һаман авылда яши, шулаймы? Туган авылында яши, менә шуның турында сөйләп китсәгез, бу бит инде чынлап та күп тамашачыларга кызыклы булыр. Күп кенә шундый данлыклы кешеләребез бар, әлбәттә бит инде иҗат юлында булганнар бигрәк тә шәһәргә, Казанга тартыла, Татарстанда яшәсәләр. Сез ничектер үзегезнең авылыгызга тугры булып калгансыз? Ни сәбәпле шәһәр сезне үзенә тартмады икән? Мен үзем Түбән Кама районы Шәңгәлче авылында яшим. Минем туган авылымда шунда без 5 малай үстек. 5 малайның да авылда өйе бар. Без авылны барыбыз да гаилә белән, әти-әни безгә мәхәббәт тудырган авылга бик тату семья булып үстек без. Безгә бик шу. Минем 2 тракторым бар. Шулар белән бабайның 4 гектар җире бар. Мин җәй буе шунда тракторга утырып, үземнең бакчага сарымсак утырттым. Бөтен бакчаны инде. Шуны үстереп, балалар белән мәш килеп, алма агачларым бик күп. Оныкларым кайта, балаларым кайта, менә шулай итеп авылдан ям табып яшим. Казанга ни күчмәс, Казанга мин барып кайтам. Эш буенча гел барасың бит инде. Барам мен дә сукланып кайтам мин Казанга. Мин аны сөйәркәннә барган кебек дип сөйләгән идем. Шуңа күрә белә, менә шуңа күрә Казанны да бик яратам, Татарстан башка шәһәрләрендә яратам. Аерым төрек дигән әйбер бар, Шәңгәлчемдә торам мин. Гамил әфәнде, димәк, авылда сез мәш килеп, авыл мәшәкатьләренә, эшләренә күмелеп яшисез. Ял итү урыннары кайда икән сезнең? Ял итү менә мәсәлән, шул бакчада казыну минем өчен ял. Шушы трактор белән җилләтеп бер урманга менүчәм икән мин. Җиләк җыярга менә мин шуның белән балыкка төшәргә яратам инде, вакыт тапсак. Менә иң яхшы ял инде менә шу туганнар белән очрашу. Безгә ял бигеләкме бит инде, менә җәй көне мин ураза тутам, менә бер ай, баяннан Алла бирсә, бер ай ураза тутам, шунда 5 намазын укыйбыз. Бар тик тормыйсың, бар эшлисең инде. Ял итү бер күнеккән кешегә бик тәтеми ул. Барыбер. Менә шул туган як табигатында йөрү минем өчен ял. Менә Гамил әфәнде әйтеп киттегез, намазда укыйбыз дип әйме, мин әле сәхнә артында күреп калдым, сезнең кайбер артистларыгыз матур итеп төбәтиләр киеп, намаз укырга җыенып йөриләр. Гомумән сезнең төркемдә дингә караш бик уңгай. Чынлапта дингә караш бик уңгай. Безнең Әнфис белән Рөстәм инде 5 намазда, калган артистларыбыз да менә без җыелышып җомгага йөрибез, калдырга тырышмыйбыз. Сез үзегез аларны өндәдегезме, әллә алар үзләре бу юлны сайладылар, үзләре килделәрме бу юлга? Дингә кыстау әйбере мин андый нәрсәне әйтмәдем, ләкин кешенең аңа үсә бит хәзер. Беләләр, кайчандыр дөресләмәгәннәрен, дин ул яхшылыкка итә, кешенең иманы бар икән инде, ул иманлы кеше белән эшләргә дә рәхәт. Син аңа ышанасың. Иманлы кешегә ышану ул иң әйбәт әйбер инде. Калган малайларыбыз да ичмиләр, тартмыйлар, берсе генә тарта. Безнең ишеп сәхнәгә чыгу дигән әйбер юк. Гастрольләрдә бик бердәм инде, берәрсә булса булышабыз бер-безгә. Безнең водителебез бик яхшы, Зөфәр Галимҗанов, ул үзе көрәш буенча мастер спорты. Безнең белән тәңгәл килде, менә автобусны карый йөртә. Бухгалтерыбыз бар, Ләйсән. Менә яңа килгән кызларыбыз бар. Аида, Айгөл, Гөлгүнә, безнең Татарстан Казан артисты, бүтән театрдан килде. Монда менә шушындый матур тимер креслоларга утырып ял итә безнең хөрмәтле тагын бер Мунча ташы театрының хезмәткәре дисәк тә була. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр. Зөфәр абый, Мунча ташы театрының водителе. Сез менә миңа сер итеп кенә әйтеп китегез әле, Зөфәр абый. Менә юлда йөргәндә, гомумән гади тормышта бу сәхнәдә күлдереп йөргән артистлар, алар үзләре шаяннармы, кызыклармы? Барыбыз да шат күңелле һәр вакытта. Шаярулар, көлүләр еш буламы соң сезнең гади тормышта, менә юлда йөргәндә, автобуста мәсәлән?
Була, шасты була. Ну, көбірек жол итәргә тырышабыз жолда йөргәндә. Бик матур шагу киемнәр кигән безнең чираттагы актрисабыз дип әйтәбез инде. Айгөл, сез Монча таш театрына күптәннәнме? Юк, мин менә беренче сезон гына әле монда. Нинди сынаулар аркылы үтәргә туры килде сиңа бу театрга эләгер өчен? Сынау дип инде Син үзең килеп эләктеңме, әллә инде сине үзләре эзләп таптылармы? үзем килдем, үзем шалтыраттым. Һәм инде Гамил абый сине бик каты тикшергәндер, шулай бит? Ну, примерно шулайрак. Менә төрле рольләр башкарырга туры киләме, кешене көлдерер өчен? Гомумән сиңа бу эш авыр биреләме? Ну, кеше көлдерү җиңел әйбер түгел. Драма намного җиңелрәк. Театр булгач, сез бит инде һәрвакыт гастрольдә йөрисез, әйме? Бүген мәсәлән син яхшырак чыгыш ясадың. Кичә алай ук түгел, менә шушындай нәтиҗәләр ясаганың бармы син үзеңә? Ну, зрительдән зависит инде. Ансы да бар әле. Халык исе шундый бик активны карап утыра икән, көлеп, теге рәхәтләнеп утыра икән, то безгә тоже уйнау җиңелрәк инде, приятно уйнарга инде. Шулайрак, ну, төрле җирдә төрле зрительләр әле. Инде менә бүген туган көн булгач театрда эшләп киткән калган артистларыбызны котлыйс килә. Алар бик күп эшләрне керттеләр безнең Ульяна, Шәмси Закировичлар, Алчәчәкләр, санап китсәң бик күп инде. Салих абыйлар мәрхүм, Камил абый вафат булды. Менә шушы бердәм коллектив Монча таш яшәсен, безнең тамашачылар яшәсен. Бергә булыйк, дус булыйк, көлеп яшик. Ташка су сибү сездән, көлдерү бездән. Хөрмәтле дуслар, менә үзегез күреп торасыз. Рөстәм абый Рахманкул Козгынчинский дип тагын өстәп әйтергә дә куша әле ул. Бер миниатюра өченчегә костюм алыштырайын, шулай бит. Костюмны да алыштырып бергә кирәк. Ул сүзләр менә сөйлисе сүзләр башта әйләнмиме ул? Юк инде башта әйләнми, ничек башта репетиция салган, постановка куелган, бөтенесе куелган, шуның өчен буталмый, Аллаһка шөкер. Бутала башласаң Менә бутала башласаң дигәннән, гомумән яшь артистларга менә сәхнәгә яңа гына әле юмор сөйләргә беренче адымнарын атлаган артистларга нинди киңәшләр бирергез? Менә шу текстларын тулмасын өчен, костюмны да алыштырып өлгеришергә тизик булсын өчен, популяр булсын өчен юморист. Аның өчен үз өстеңдә эшләргә кирәк, күбесен. Сразу теге йолдызлансаң, әйтәләр бит, звезда дип әйтәләр бит. Бөтенесе дә була. Әгәр дә сразу менә шундый әйбәт коллектив коллектив хәзер, мин уже Монча таш дип йөри башласаң, конечно, бер нәрсә дә килеп чыкмый. Шуның өчен үз өстендә эшләргә кирәк. Һәр сүзне нидә генә түгел, репетиция, өеңдә ятлап бергә, урамда ятлап йөрергә. Шул чакта гына әйбәт килеп чыгачак Алла бирсә. Сез әле кем булып чыгасыз инде хәзер? Шул ук Джеймс Бонд уже Россиягә барып, Рәсәйшә кайта. Bitkən, dögləb yana urmanları, suatda bitəklər bitti urmanları. Lizaveti ciddi sizge. Ну, efendim, ne de bir yaşamak bilen. Şıkıraymış o şarap. Şeyden çıkalım bitti. Ruski diversa. Mana bir kulturli kişi kayıttı. Agent 007. Yok, 0 gına kaldı. Нәрсә бетерде сезне, Джеймс? Пасашок. Бөгүс иш пасашок. Похмелсан. Шамаламаған. Мистер Джеймс Бонд. Hayır. Biz sizning Rossiyaning xalqini shirtirgan jibardak shirtdingizmi? Shirtdim. Kimlarni? Mana sizga toba yo'nalgan raketalarning knopkasini bosuvchilarni shirtdim. Raket. Mana har bosam. Basam deb qoldilar. Achtung! Luister, hurmatli afandilar, bizning yilish tamam. Men ketdim simpoziumga. Qayda, Siboyda, qayda.
Hürmetli Seritip Kına Tapşırın tamашaçıları, bu grimерка көз салғанық, biz mında өзіміздің яқташыбыз Шақмағы жігіті, Allah қайым Рүстем хайырлы кешлер. Bu біздің Рүстем Хасанов була достар. Әлігіне ол шынды қатын қызы ролін әзірленерге була шулай киінген. Семіз ник шақымадығыз? Бей шақып тұруға біз бит шақыдық, сен бит айттың башта 5 минут керек меңа әзірленерге қатын қызлар ұзақ киіне ол дедің. Ұзақ киіне екен. Енді 5 түгіл, ол минут күтіп тұрды гримерка ешік түбінде. Бик қотлаулы екен қатын қыз болу. Ол шеш, ол бизәну, ол шалбар, ол колготки дегесемесі. Міне, Рүстем, қазір аңладығыз ма енді қатын? Қазір аңладым, бик ауыр екен. Мен даже бұл киімде, бұл рөлда қазір қатын қыз нәрсе переживайт еткенімді аңлай башладым. Ах, Рүстем, барсы да шылай қатын қыз кебек киініп. Bütün yigitler ise bildiler, afu tilep, koy bir evlergesini anladık, uçtum. Dostlar, mine şulay. Her bir irat Rüstem kebek xатын kız rolüne bir 20 minut qana bulsa da özün şulay xатын kız rolüne koyup qarasın. Köpmü kerek mine bizенерге, yüzüklerin köp taqqan, jirine kirip әзірленген, бик көп вакыт керек шулай бит. Камень трогать. Ай, ладно, Рүстем. Ну, сөйләп китәле, сиңа бу театрга килипләгү гомумән кыйын булдымы? Мен Түбән Кама шәһәренә эш эзләп киткән идем. Ләкин мен үземне сәүдәгәрлектә таба алмадым. Шуңа күрә шушы театрга эләктем дә инде 10 ел Аллага шөкер. Чынлап та күңел халәте дә төрлечә була бит. Иҗат кешеләрнең бирәк таймыга бер чакта күңел төшкән чаклар, гаилә өчен борчылган чаклар. Менә шул вакытта син каян көч табасың чыгып халыкны күлдерергә. Җырлау да әле ярар җиңелрәк, ә менә күлдерер өчен ничек көч аласың син үзеңә? Күлдерер өчен каян көч алабыз дип, иң беренче Худайдан сорыйбыз инде. Безнең арабызда диндә булучылар да бар. Аллага шөкер, Алла ярдәменнән ташламай. Аннары иң мөһиме безгә тамашачы көч бирә инде. Алар безне елмаеп, күз карашлары белән алардан уже без күрәбез, что алар безне көтәләр, сагынганнар, алар безгә энергия бирә. Без шуңардан тагын да эшләсе килеп, елмаясы килеп, күлдерәсе килеп эшлибез. Рөстәм, әмінә үзеңнең әйме күңелеңә нык үтеп кергән кайсы ролең айрыша исеңдә калды? Кем программаларны, я булмаса әлеге программадан? Bütün рольләргә дә алай бирелеп уйныйбыз инде. Ну, миңа үземә ошый сүзсез рольләр, пантомима. Ширкидә булдым, папугайда булдым, обезьянда булдым. Анда җиңелрәк хайваннар артык күп сөйләмий. Алар мимика жест белән генә күрсәтә. Мен ансы ничектер якынрак. Менә бу хатын кыз ролендә син нәрсә аңлатмакчы буласың ул? Менә шушылай киенеп чыгып халыкка. Бу номер туды нәрсәдән үзебезнең гаиләләрдә дә андай бер бар. Кругом да около бу злободневный проблема. Менә ул телефон белән бәйле әйбер. Телефонга кирип китү кибер дөньяда яшәү. Бу WhatsApp дөньясы, интернет дөньясы. WhatsApp, интернет менә шул ширдән әзрәк арынык, әзрәк гыйбрәт булсын дип чыгардык без бу номерны. Тагын да әзрәк шуткага әйләндерер өчен хатын кыз ролына үзем алындым инде. Хатын кыздан күлүе җиңелрәк, хатын кызның кайбер ниләреннән күлүе җиңелрәк, әгәр дә ул ролны егет кеше башкарса. Әйтерәм бит инде. О, менә бу менә. Хоп. Биюләр. Чәчәрәс бар. Чәчәрәс бар. Бибстел. О, кем белән яшим мине? Красавица, блядь. Не ценишь. Тир, что ли? Yok. Ничек аңлатырсың син, а? Ну менә бу менә. Хоп. Качалка. Yok. Это зарядка? Точно. Нәрсәгә өйрәтәсең бик катаны? Өйрәтмибез. Менә анда бер сүз алыштырып карыйбыз. Без шулай экспериментлар ясыйбыз. Менә мәсәлән, бер сүз кыстырасың, мотор айып китә. Редактор иткән. Мәсәлән, чыгып качу дип ул әйтә. Мәҗәп чыгып китеп булмый дип әйтеп карады. Гөлгән апа, әйтегез әле, менә Гамила абыйның үз янында. Ул тәнкыйтьләргә өйрәтергә күп яратамы? Ул тәнкыйтьләргә өйрәтергә күп яратмый. Ул әйтә, ул дөресен әйтә. Ул менә теге арттан сөйләп җөрми, дөресен әйтә. Потому что аның опыты, ул 38 ел сәхнә эшләгән, именно юмор сәхнәсендә. Шуңа күрә ул белә кайда халыкны күлдерә торган сүзне менә кайда точно китереп әйтергә. Ул вообще молодец, алар. Илгиз, сиңа да хәерле кичләр дибез. Хәерле кичләр сезгә дә. Менә тамашагыз инде беренче бүлеге тамамлануга таба якынлаша. Ничек кәефләр? Халык көләме? Күлдереп буламы? Була. Шунда да Уфа тамашачы ул
ең жақын тамашашысымын, чөнки мындагы атмосфера халыкка ничектер әйтим инде. Менә әйтеп бетереп булмый ул сүзне, ничек. Халык яратып каршы ала, менә чыгасың, уже килдегез, менә ниһаят килдегез дип Уфа халкы көтеп тора безне һәр вакытта да. Менә беләсеңме, Илгиз, кайсы артисттан сорама тамашачылар турында бит. Сорамаган килештә барсы да шушы Уфа тамашачысы мактыйлар. Бу ярага тырышымы, бу чын баракта да шулай. Нигә менә бүтәнчәрәк Казанда мәсәлән тамашачы ничек соң ул алайса? Казандыкы бүтәнчәрәк әзгенә, чөнки Казан артистларга бай бит инде безнең Казан. Анда ишектер тикшереп утырган сыман, шундыйрак күзлектән карап утыралар. Уфада гаеп эзләмиләр. Юморың бар икән, көләләр. Юк икән, гафу итегез, көлмибез диләр. Менә нәкъ шулай ук ситуация. Илгиз, син бу Мунча ташы театрына ничә ел хезмәт итәсең инде? 2006да килгән идем, димәк, быел 12 ел була инде. Димәк, син укып та беттең һәм бу театрга беренче адымнарың белән килеп тә кердең. Килеп тә кердем, эшли дә башладым, менә хәзер инде 12 ел гомер узган. Илгиз, менә 12 ел элек һәм бүгенгесе көнгө Илгиз нәрсә белән аерыла? Ничек дип инде? Ну, үстем дигәндәй, семья бар, гаилә бар. Тормышка чынлыкта да бүтәнчә карый башлыйсың, чөнки алдан үзем бала идем. Хәзер үзем әти, үземнең бала бар. Бүтәнчәрәк карыйм инде тормышка. Менә иҗат дөньясына килгәндә, без инде менә хәзер әңгәмәләр корып үткәндә, шундый нәтиҗәләр ясадык. Сезнең күп кенә миниатюраларыгыз, ул тормыштагы хәлләр, алар көлдерү белән бер рәттә кешене нәрсәгәдер тәрбияләргә, карашын үзгәртергә өндиләр. Син үзең ничек үсәсең менә шушы миниатюраларны куеп? Безнең бу бит менә интернет гаиләне карап үттегез. Ул чынлыкта да хәзерге тормыш безнең шул телефонга кирип китте. Бер кемдә менә кисәне кара, уже телефон кисәдә. Ул булмаса ничектер тормыш бармаган сыман. Чынлыкта ул элек яшәдек бит, телефонда юк иде безнең. Мәктәптә укганда телефон юк, нәрсә икән дә белмәдек. Хәзер бөтен нәрсә шул кайда WhatsApp кайбер килде микән, шул телефон. Шуның өчен әзгенә кешегә тәрбия булсын өчен ул телефонда көне-төне утырмагыз дигән нияттән эшләнгән эш инде бу миниатюра. Менә үзегез дә кәметтегезме соң телефонда утыруыгызны, әллә инде ничек? Чынлыкта да анда мин әйтәм, теге бала кит компьютер каршысыннан үзем барып утыра. Идея нәкъ шулай инде, баланы куасында үзең компьютерга кирип утырасың. Үзебездә дә гаеп бар андан гына түгел. Син инде димәк үзең техник яктан да театрда ярдәм итәсең, җырлыйсың да, катнашасың да шулай бит. Күп кырлы талант иясе. Урланып әйтәсеңме шулай дип үзеңне? Шыннан да менә беренче елны әле мин катнаштым, актер буларак дип әйтергә була. Инде шулай ук җырлыйм. Инде менә музыка юлын алып барам. Инде безнең звукорежиссерыбыз бар аерым. Менә шундый хәлләр. Минем үзем дә менә тыңлап киттем синең җырлавыңнан, бик матур җырлыйсың. Җыр юнәлешендә үзеңне тагы да үстерергә, эшләргә өметләрең, ниятләрең бармы? Әлбәттә бар. Менә ләкин менә бу арада җырлар туплары кирәк. Яңа җырлар жазсам килә. Инде алар ничектер бераз үзгәреп торырга тиеш. Син үзең ризамы бу театрда менә бундагы мөхиткә, мондагы хезмәттәшләргә ризамы, канәгатьме? Ишеме сиңа бу театрда эшләү? Әлбәттә син әйтергә кирәк, әтиең җитәкчелеге астында, шулай бит. Анысы шулай, ләкин миңа бөтен артистта якын, алар чөнки үзенчә талант ияләре. Кайберләре профессионал артист булмаса да, әйтик, бик үзенчәлекле уйныйлар, кеше көлдерә беләләр. Шуңа һәрберсе дә молодцы. Син үзең ничә ел инде бу театрда? Мин инде бәләкәй чактан ук инде беренче адымнарым репетициягә киләдер әти белән йөреп. Аннары менә бер арада музыкант булып эшләдем, клавишада бастым. Аннары җырчы булып эшләдем. Хәзер яңадан инде музыкант, җырчы булып эшлим. Инде бик хайраннан эшлим. Саумысыз, хәерле кичләр сезгә? Исәнмесез, хәерле кич. Ничек бүгін Мунча ташы шәп кыздырамы? Бик яхшы кыздыра. Елда киләбез. Кыздыра, актуаль темаларга. Сценкалар бик кызыклы, бик күңелле. Тормышның җитешсезлекләрен күрсәтеп, шулай гыйбрәт итеп кешегә, безгә шулай ешрак кунакка килсеннәр. Уфа халкына без яратабыз, күңел ачабыз. Күңел күтәргәнегез өчен бик зур рәхмәт. Без әле беренче Мунча ташларын беләбез әле. 38 ел буе карыйбыз инде. Конечно, много итеп кыздыралар. Ой, бик ошай. Һәр елны да Мунча ташын калдырганыбыз юк. Һәр елны да киләбез. Ул һәр елны да безгә шулай эшләп, без аның кассеталары менә иптәшемнең
Әллә 50 штуганың газеталары. Бик шатланып карап тора. Бигрәк матур сүпәйтәләр. Рәхмәт. Бик матур. Әйбәт кенә шуй. Кыздыралар. Ошада бик молодцы. Көлә хәлләр бетте инде. Бик әйбәт, бик ошады. Жизель! Я здесь! Просьба есть, просьба. Какая просьба? Вот лично быть попросила его. Вы? Да. Вот передо мной на русском языке не разговаривайте, говорит. Только на татарском языке говорит. Не понимаю, говорит. У меня с этим проблем. Я по-татарски плохо. В своей жизни я вот ночами не сплю, только о тебе думаю. Вот вы текст написали, да? Текст? Для меня? Да. Быть диктовал, я писал. Вы диктовал? Конечно, диктовал. Он же писать не умеет. Анфиса абый, сезгә дә хәерле кичләр. Сез инде белеп отырам, аңлап торам. Хәзер менә миниатюрага чыгырга кирәк. Уфа тамашачысы һәр вакытта бүтән Татарстан белән Башкортстанныкына караганда ныграк кайбәт. Бу чын хәтер. Бу Мунча Таш театрына хәзер ничә ел хезмәт итәсез инде? Уннан артык. Нинди йогынтысы булды сезнең үзегезнең шәхсән тормышыгызга шушы театрда эшләү? Бик зур йогынты. Әйтеп бетергесез. Күз алдына китәргә диндер телемастер малай гомерендә сәхнәгә чыгып бер сүз дә әйтмәгән кеше беренче тапкыр сәхнәгә чыгып һәм бүгенге көнгә кадәр менә җир һәм күк аермасы инде. Менә сезнең миниатюраларыгызны башка театрлар я булмаса башка мәзәк сөйләүче кешеләр бераз гына кабатларга тырышкан кебек. Андый мисаллар булганы булмадымы? Юк, минем уйлавым буенча кабатласалар бер нәрсәсе дә юк. Ну, барыбер инде басуда чәчәкләр никадәр күбрәк булса, никадәр төрлерәк булса, шул кадәр матуррак. Һәр кешенең, һәр җырчының, һәр артистның үзенең стиле булырга тиеш, юлы булырга тиеш. Янәдән гримеркага күз салсак, дуслар, Гамил абыйны тагы да безнең бизәндереп утыралар. Гамил абый, кем булып чыгарга әзерләнеп утырасыз? Сез бигрәк матур чагу төсләргә бизиләр буйлысыз сезне? О, калавын түгел инде. Кырчаккан күрше. Безнең бу миниатюра менә вак кына бердән чыккан талаш турында. Күршеләр арасында да кырчаккан булгач әйбәт. Берсе курт тутайын, берсе тутмый. Бүтән Татарстан Башкортстаннан берен курт асрыймы? Менә шуннан чыккан бер белеки генә бер ышкын. И шуннан килеп чыккан ниләр инде. Менә шунда мин пострадавший. Бүтән авылларда безгә инде язалар. Менә шундый адресларга язалар, WhatsApp'тан язалар, кызык әйберләр ишетсәләр, моментально язып җибәрәләр. Менә образларны бүлгәндә Гамил абый әйтеп китегез әле, сез үзегез ничектер тоясыз менә син шушы рольне башкарырга туры киләсең, син менә бу рольгә яхшырак туры киләсең дип. Кешенең яшенә карап инде әзрәк рольләр сайлана. Мәсәлән, яшьләр карт кеше булып уйный алмый инде. Монда төп образлар теманы бирә торган кешеләр кирәк. Мәсәлән, күптә зур начальник икән, мине куялар инде, чөнки тормышта мин күбрәктән беләм дә инде күбрәк. Мәсәлән, Рөстәм Рахманкул гадирәк кешеләрне уйнарга ярата. Искәндәр Мутыйгулла хитрик кешеләрне уйнарга ярата. Яшьләребез инде безнең ана Рөстәм Хәсәнов любой образны уйный инде. Әнфиснең үзенчәлекле образлары шулай бар, бер бабайны матур уйный ул. Илгиз менә яшьрәк ирләрне, ничектер шоферларны уйнаганы бар инде. В общем, нинди тема бар, шуны тутабыз да уйныйбыз инде. Карар тавышы килмәләр ширләп киттем икән. Ширле күрмәсен, ату кем белән талашам ди. Шуның белән талашып керәм дә, бер ике тәлинкә ашыйм. Шаты бүген этедәрмәй. Кайсыдыр икесендә дә бер тавыш аларның чөртү. Баракалла. Шәшеңне бүдерәләттең мәллә. Хатыны кыйнаган, хатыны ярган. Ой, клоун ясаган бу юлы. Иди хатын! Сине куртларың ишәтте. Көлеп торасың, җибәрмә шиләк белән. Постоянно менә күрәсең. Жоқ, туктады. Ни һәр көнне ул шиләрне чыгасың да, минем якка дип куясың, ни геләсең әле монда? Аны шиләгең 5 шәлпрәмә килде. Әйбәт булган синең шиләгең.
Biz de tomoshabizning ozog'ini kelib yetdik. Kayf qillarimizni elektrib ko'taruvchilar sahna turida. Teatrimizning eng o'zar kuldiruvchisi Rustam Hasanov. Tomoshaning olib boruvchisi Tataristonning xalq qozongan artisti Anfis Kalimulli. Teatrimizning muzikanti, ko'rinakli kompozitor, ijrochi Ramil Sadirli. Tovush operatori, ijrochi, kompozitor Rinat Garay. Teatrimizning shiba, mulayim aktrisasi Aygul Galiyevna. O'zi shirli, o'zi kulturi. Tataristonning atqazangan artisti Rustam Rahmankov Qozg'anshinskiy. Просто shab yigit, ham san'atli artist, Ilgiz G'ulfana. Teatrimizning yosh aktrisasi Qozon qizi, Tataristonning atqazangan artisti İskender Mutluğoğlu. Türlü janrlar ustası, Tataristan'ın atqazangan artisti Gülgüne Zeynullina. Teatrimizning yetakchisi, Tataristan'ın xalq artisti Ramil Esxetullah. Borisi Muncha tashi. Sizlarga qadar rahmat. Rahmet bek zo'r Muncha tashina. Biz bek shodbiz. Ko'pdandan kutadirgan ele bir oy yarim oldan olib qo'ygan edik biletlarni. Bek shodbiz. Rahmet bek zo'r bayramlar bilan. Niqishadi. Kuldingizmi, rohatlanib? Kuldik-da. Demak, yashardingiz, ham umringizni uzun aytdingiz, shular bit. Ay. Muncha toshib kelasiz bizga, biz sizni niq kutamiz. Bek konsertda niqibet bo'ldi, вообще. Muncha tashi niqibet bo'ldi. Muncha kirgan ko'p bo'ldik. Muncha kirgan ko'p bo'ldik, mana tirilib o'tiramiz. Alloh bersa, ikkinchi yilga tayyor kelamiz. Yashab kelsinlar, kutamiz. Muncha tashi super. Hurmatli Tugan Til kanali tomoshabchilari, mana bu Muncha tashining aktyorin, dva в одном deb aytsak bo'lar, universal xizmatkarin biz mana shunday tomosha bitkachgina endi tutdik, chunki u o'zi jirladi da tezgina tovush operatori bo'laroq o'zining apparaturasi yanına yugurdi. Xayrli kishlar sizga, Rinat afandi. Xayrli kish. Nechiksin, mana siz o'zingiz bitin tomoshachi bo'laroq da kuzatdingiz, aytirga kerakaymiz, u operator va siz bitin zalon turida o'tirasiz, o'zagida o'tirasiz. Nechik sizga bugungi tomosha tug'an kuni Muncha tashining Ufa shaharida nechik o'zdi? Замечательно bo'ldi. Kishilar bütün emotsiya bo'ldi endi. Qo'llar shabib, mana bizga nechik приятно endi u. Mana biz endi zrитель bilan tegenda o'tiramiz. Anda o'tirgach, mana bütün energiyalarni mana o'zimga ko'sha, mana qarab menga o'zimga очень приятно, mana shu за уважение shunday такой меня Muncha tashina. O'zimning jurlar bilan da chiqdim endi mana bugun. Siz kompozitor shlaymi? Men o'zim jurlar yozam. Jonim degan jur mana bugun yangradi. U Gulnor Rashidov so'zida sizning yoqdoshingizga Joni qayib diyeb tatlı, irinme u bir sine, yaratan diyeb deşesem giren, bägrim birden berim diyeb oynar, kuyumunda erip ömrüm, boyu seni suyup yaşisim giren. Rinat afandi tomoshachilar rətində oturuşu bo'laroq, bu artist bu yo'lisi sulpanroq suyadi, ya bo'lmasa yaxshiroq suyadi degan fikrlar, natijalar yasab o'tirasizmi? Mana konsertdan so'ng qaytgach endi gostinitsaga, anda o'shag'inda aytganda
Бүгін бәйрәм була, бүгін дә сөйләшәбез аны, кем ничек, кемгә нәрсә кирәк, кем ничек әйтте, кем ничек сөйләде. Ул безнең монда гел компот сыман иде, кайный инде. Шулай итеп, хөрмәтле Туган тел телеканалы тамашачылары, сер итеп кенә тапшыруы бүген үзенең эшен тамамлады. Мунча ташы театры бүген рәхәтләнеп кыздырды, көлдерде һәм инде үзләренең мәгънәле дә шул ук вакытта шаян миниатюралары белән күпләрне уйландырырга да мәҗбүр итте. Бүген Мунча ташы театрының туган көне 1 апрель 2018 ел, аларга 38 яшь тулды. Без инде сер итеп кенә тапшыру аларны янәдән шушындый матур туган көннәре белән котлыйбыз һәм инде киләчәктә дә аларга яңа матур идеялар, яңа матур мәгънәле шаян миниатюралар белән халыкны әле киләчәктә дә куандырып, сөендереп яшәүләрен, иҗат итүләрен телибез. Мин тапшыруны әзерләп алып баручы Роза Хайруллина сезнең белән киләсе очрашуларыма тиклем сау булашам. Бер-берегезне саклагыз, яшь булып калыгыз, матур яшәгез. Хөрмәтле минем Туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруның тугры тамашачылары. Пока-пока.